2017 елда Метрей авылындагы буш торакта эш башлап җибәрә фермер. Беренче сезонда ук 30 меңнән артык бройлер җебие, йомырка тавыклары һәм үрдәкләр үстереп сата. Эшчәнлеген тагын да киңәйтү нияте белән Тотбүләрдә һәм Үрәзмәттә 5 торак сатып ала. Алардагы сөт җитештерүгә килгән системаны тулысынча үзгәртеп, газ, электр, су кертәләр һәм вентиляция җайланмасы килүләр. Бүген инде үстергән кышкыртлар саны эш башлаган елдагыдан 5 тапкырга артып киткән. Инде хәзерге моментта бар кызыл несушка и шуар несушкалар инде алар берсе доминант дип атала инде, берсе инде обычный кызыл тавык. Ике партия тавык үстереп сатып була. Инде тырышкан чиракта өчне дә эшләп була. Но үзенең яшьлекләре бар, менә шул күзгә чыккач бик сату кими, аны инде расходлар арта, үскән саен күбрәк ашый. Фермер хуҗалыгы киңәйгән һәм кышкыртлар саны тагын да арткан саен билгеле эшләрдә катлаулана бара. Илгиз Илгизарович әкренләп тәҗрибә туплый, башка фермерлар белән киңәш табыш итешә. Тармакка кергән инвестиция күләме дә артканнан арта бара. Катнаш азык ясау өчен мини-завод сатып алганнар. Үрәзмәттә автотранспортны дезинфекцияләү өчен дисбарьер ясаганнар. Тораклар урнашкан мәйданны әйләндереп алып, аерым капкадан керү урыны ясарга керешкәннәр. Бүген Тотбүләрдә су системасын автоматка көйләү бара. Илгиз Зиннуров киләчәктә тораклар санын арттыру түгел, тармакны технологик нигезгә көйләү уе белән яна. Чыгымнарны киметәчәк технология белән эшләгәч. Инде ул урын санында киметәчәк, теге квадрат метрга күбрәк тавык керәчәк. Шуңа күрә анда ризыкка да экономия, газга да экономия, электрга да экономия, бөтен әйбергә экономия керә. Авыллардагы бушап калган терлек торакларының шулай кулланышка керә баруына җирлек башлыкларыннан да ныграк сөенүче бар микән? Исәнсев җирлегендә генә дә соңгы 2-3 елда 6 кышчы фермер эш башлаган. Ташландык җир булса рәхәт булмас үтеп китүләр. Менә рәхәт, алар байысыннар, байыгач алар барыбер җирлеккә ярдәм итәләр. Менә нинди генә бәйрәм үткәрсәк тә, дини бәйрәмнәр үткәрәбезме, сабан тилават үткәрәбезме, необходимость килеп чыга бит инде финансовый яктан. Кемгә барыйм? Аларга барам инде мин. Менә ярдәм итеп торалар, Аллага шөкер, рәхмәт. Ит җитештерүдә зур урын алып торучы кышчылык тармагы әнә шулай үсештә. 2013 елда районда нибары 9 кышчы фермер теркәлгән булса, бүгенге көндә җирлегебездә 30 кыш үрчетү мәйданчыгы эшли. Якын арада тагын 2 мәйданчыкта эш башлау планлаштырыла. Әлфинур Доңманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.